Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Курмаевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шәфиева Наилә Мөдәррис кызын чакырып алабыз. Бүген 4 декабрь көнне ул үзенең 59 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан кызы Гөлнара, улы Равил, кияве Рамил, килене Галия, оныклары Кәрим, Алмаз, Азалия, племенницалары Галия, Нурия, киявләре Әнвәр һәм Ильяс котлыйлар. Безнең газиз кешебез Гади авыл баласы. Үз тырышлыгы белән мәктәпне тәмамлагач, Калининск шәһәренең техникумында пиала эшкәртү технологы һөнәрен үзләштерә. Аннары пиала чыгару заводында контролер булып эшли. 1983 елны Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү заводына эшләргә күчә. Шунда үз мәхәббәтен әткәебез Рафат Шәфиевны очратып, матур гаилә коралар. Һәм 1984 елда уллары Равил туа. Нәсел дәвамчылары булып туган уллары яшәешләренә аеруча матур мәгънә өсти. 1989 елны кызлары Гөлнара туып, гаиләгә бәхет китерә. Кызганычка каршы 5 ел элек аңа пар канатын югалтырга туры килә. 2015 елдан бирле ул бары без бала оныклары, туган кардәшләре белән генә юаныч табып гомер итә. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, хөрмәтле апабыз. Дөньяда була икән ул бары игелек, изгелек, мәрхәмәтлелек сыйфатлары туган җаннар. Кадерле без дә шулар саныннан. Син бу тормышта бик күп авырлыклар ашасын алып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга этәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син иң әйбәт әни дә, әби дә, кардәш тә якыныбыз. Шуңа синең бәйрәмең ул безнең дә бәйрәм. Якыныбыз. Рөхсәт ит сине гомер бәйрәмең белән котлап, иң беренчедән балалар бәхете татып яшәвеңне теләргә. Саулыгың какшамасын, гомерең кояшта якты һәм озын булсын. Наилә апабыз алтын кеше. Аңа бездән бер теләк, гомер буе сау яшәсен. Шул Тәңредән зур бүләк. 2 баласы урнашкан, әкренләп гомер үтә. Сизмисең дә Наилә апа, шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек. Язсын сиңа алда татырга ул бары гади рәхәтлек. Кадерле Наилә Мөдәррисовна, бар якыннарыгыздан алдагы җырны кабул итегез. Бәхетле гомерләр алда көтсен. Апаямның туган көне көтелеймін шын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Тамырның гөлләре син бик тә якын миңа. Озын гомер сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле.
tırsın küngelen. Bäxit nurlarına tutsun her bir yaşaysa kini. Bäxit şadlık kuvançtan jırlap tırsın küngelen. Bäxit şadlık kuvançtan jırlap tırsın küngelen. Jırlap tırsın küngelen.